И Рамадан нурлы ай, янга газиз ушулай, мәрхәмәтле олы ай, мең савапка тулы ай. Күктән ямгыр яуган шикелле бәрәкәт, бәхет, сәгадәт индерелгән. Дин кардәшләребез өчен аеруча кадерле ошо айды һәр мусулман тагы матуррак, лаеклырак, файдалырак итеп узгару теләге менән яшәй. Урадала сакта кеше кайһы бер тән хаҗәтләрен сикләү сәбәпле рух ягын камилләштерүгә, үзен бар кылышыга якынаюга күбрәк мөмкинлек таба. Һәм буның өчен Аллаһтан бөек фатиха бар. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين. Elhamdülillah, көндүзен урада тотабыз, төндәребезне тәравих намазы, дуга зикрләр белән нурландырабыз. Кистәрен авыз ачу мәҗлесләрендә дин кардәшләр белән очрашып, дуслык, кардәшлек ептәрен ныгытабыз. Урада ул тынычлыкка, татулыкка, үзара игелекле булырга әйдәп кенә торучы олуг гыйбадәт. Күбрәк Аллаһ Тәгаләгә зикрләр әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тырышабыз. Күңелдәребезне тазартабыз. Бу Рамазан айлары инде альхамдулилlah күркәм үтә. Бүтән кеше бик шат, шундый күңелләре инде иманнары күтәреп китә. Таравихлар үткәрәбез, авызлар ауыштырабыз, ифтарлар үткәрәбез. Изге гамәлләребезне Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән кабул итеп, савапларына ирешергә Аллаһ Тәгалә насип итһен. Ил йортларыбыз тыныч, дөньялар имен булһын. Мөселмандар Рамазан аен хагынып көтеп ала, уны озатканда бер аз моңһуланып кала. Изге айыбыз ахырына якынлашты. 8 апрель адакы таравих намазы укыла. 9 апрель Рамазан аеның һуңгы урадаһын тотабыз. 10 апрель иншааллаһ урада гаете. شهر جود وغفران رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن